أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Bugün biz iman şartları turanda hüleşesek. Alдағы dərslerde biz La ilahe illallah üzləri turanda hüleştik. La ilahe illallah üzün dürüs anlağasta şunu unutmasqa gerek. Бұл iman üzün яки şəhədətdə yoxqa sığarısı күп nəmələr бар. Üzün musulman tip hanağın kişi ниндәйдер яңылыш төшенсәне үз итеп ислам диненнән сығып китә алыр. Ян ниндәйдер бер гамәл кылып, бұл гамәл менән кафир булыр. Димәк, имандың шарттары бар. Һәм без шуларны үтәгән хәлдә генә мусулман булып ханалырбыз. Бұл төп иман шарттарын, гарәпсә рөкүндәрен һәр мусулманга яттан белү фарыз, ягъни кирәкле. Мусулманның иманы камил булһын өчен ул 6 нәмәгә ышанырга тиеш. Беренчесеннән Аллаһ Тәгаләгә, икенчесеннән Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренә, өченчесеннән Аллаһ Тәгаләнең китапларына, дүртенчесеннән Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләренә, алейһиссалам, бишенчесеннән Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә, ягъни язмышка, алтынчысынан Кыямәт көненә. Ошу иман рөкүндәрен кыска аңлатып үтәйек. Аллаһ Тәгаләгә ышану. Аллаһ Тәгаләгә ышану уның барлыгына һәм берлегенә ышану дигән һүз. Без моның турында алдагы дәресләрдә күп һөйләштек. Тагыла кайһы бер аяттарны карап үтәйек. Күп кеше Аллаһ Тәгаләнең барлыгын инкар итмәй, ләкин уның турында бик аз белә. Кысканычка каршы еш кына ябай халык арасында Алла бабай дигән һүз ишетергә туры килә. Аллаһ Тәгаләне кеше итеп күз алдына килтерүсе кеше мусулман түгел. Без моның турында һөйләштек. Шуга ла Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай ди. Ул тыудырманла, тыудырылманла. Ихлас сүрәһе. Һәм тагыла уның шикелле бер нәмә лә юк. Лайса камифлихи шәй. Әш-Шура сүрәһе 11-нче аят. Шулай ук Аллаһ Тәгалә шулай ди. Һәм ул Раббыбызның бөеклеге югары булһын. Үзенә катын да, бала ла алманы. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә үзе яраткан нәмәләрнең береһенә лә охшамаган. Ул кеше кебек тыудырылмаган, уның катыны ла, балаһы ла юк. Ул һәр вакыт булган, бар һәм буласак. Уны бұл дөньяда бер кеше лә күрмәгән һәм күрмәясәк тә. Ул кайһы бер ябай кешеләр әйтүенсә нур, утлы туп, кояш формаһында түгел. Мусулман кеше Аллаһ Тәгаләгә ышана, ләкин уны күз алдына килтермәй һәм үзенең самалы акылы менән уны аңларга тырышмай. Безгә Аллаһ Тәгалә биргән күзләр нисәлер километрдан ары күрә алмай. Колактар ниндидер тавыштарны ишетмәй, ә кулдар ниндидер авырлыктарны күтәрә алмай. Шулай ук безнең акылыбыз да Аллаһ Тәгаләнең мәңге булуын, бер нәмәгә лә охшамавын, бөтә вакыйгаларны ла алдан белүен һәм уның тагы күп сифатларын аңлап йетмәй. Был тик безнең көчсезлегебезне исбатлай, ә Аллаһ Тәгаләнең юклыгына дәлил булып тормай. Димәк, иманның беренче шарты, беренче рөкүне ул Аллаһ Тәгаләгә дөрес итеп ышану. Гомумән, алдагы дәресләребездә без моның турында күп һөйләштек инде. Икенчесеннән, мусулман кеше Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренә ышанырга тиеш. Бұл дөньяда кешеләр бердән-бер акыл ияләре түгел. Аллаһ Тәгалә бездән башка тагыла фәрештәләрне һәм йендәрне яраткан. Кеше менән йендәрдән айырмалы рәвештә фәрештәләр Аллаһ Тәгаләгә бер һүзһез буйһыналар һәм гөнаһ эш эшләмәйҙәр. Улар Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәр өчен яратылгандар. Кайһы фәрештәләр ямгыр менән эш итә, кайһылары тауҙарҙы өҫтөн аҫҡа килтерә ала, кайһылары кеше сүрәтенә кереп, Аллаһ Тәгалә әмере буйынса кешеләр менән һөйләшә. Кайһылары безнең кылган эштәребезне яҙып ултыралар. Башка фәрештәләр Ҡөрьән уҡыусыларға ҡанаттарын һалып, уларҙы хөрмәтләп торалар. Ҡайһылары ҡиәмәт көнөндә кафирҙарҙы йәһәннәмгә ташлаясаҡ, ә ҡайһылары иһә шул йәһәннәмдең һаҡсыһы буласаҡ. Фәрештәләр күп, һәм уларҙың һанын тик Аллаһ Тәгалә генә белә. Ҡайһы бер фәрештәләрҙең исемдәрен без беләбеҙ. Мәҫәлән, Джибрил фәрештә, алейһиссалам, башҡортса әйтелеше Ябраил. Аллаһ Тәгаләнән пәйғәмбәрҙәргә вахи килтереүсе фәрештә был. Ягъни, Аллаһ Тәгаләнән пәйғәмбәрҙәргә әмер бойроҡтар килтергән фәрештә ошо Джибрил, Ябраил, алейһиссалам. Был фәрештә Мөхәммәд пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва саллям яҡын дуҫы һәм уға бер нисә сүрәттә күренгән ине.
Шулай ук Микаил дигән фәрештә бар. Микаил. Был фәрештә ямгыр менән эш итә. Шулай ук Исрафил дигән фәрештә бар. Кыямәт көннең вакыты етһә, был фәрештә боргы өрәсәк. Әлеге вакытта ул боргыны авызына алып, Аллаһ Тәгаләнең әмрен көтеп тора. Әлбиттә, Аллаһ Тәгалә өчен кыен эш юктыр, һәм ул эшләрен барыһын да бер үзе башкара алыр ине. Чөнки ул беркемнең дә ярдәменә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгаләнең тагы бер сифаты кавый, көчле тимәк. Аллаһ Тәгалә шулай ук гани, ягъни мохтаҗ булмаган. Аллаһ Тәгалә бул тиһә, ул теләгән нәмә буласак. Ләкин ул фәрештәләрне яраткан һәм уларга билдәле эшләр кушкан. Ул был фәрештәләрне үзенең барлыгын, берлеген һәм бөеклеген күрһәтер өчен яраткан. Иманның өченче шарты, ягъни рөкене ул Аллаһ Тәгаләнең китапларына ышану. Мусламан кеше Аллаһ Тәгаләнең китапларына ышанырга тиеш. Аллаһ Тәгалә кайһы бер пәйгамбәрләр аша кешеләргә бернисә китап биргән. Мәсәлән, Таурат, русча әйтелеше Тора китабы. Был китап Муса пәйгамбәргә алейһиссалам бирелгән. Шулай ук Инҗил китабы, русча әйтелеше Евангелие. Был китап иһә Гайса пәйгамбәргә алейһиссалам бирелде. Гайса пәйгамбәр гарәпсә Иса тиелә, русча Иисус. Шулай ук Забур китабы. Был китап иһә Дауд пәйгамбәргә бирелгән. Һәм һуңгы китап ул Коръан. Был китап Мөхәммәд пәйгамбәргә саллаллаһу алейһи ва саллям бирелде. Был китаптарда Аллаһ Тәгалә үзенең барлыгын, берлеген, иман шартларын, ахират хәлләрен, әхлак төшенсәләрен, гыйбрәтле тарихи вакыйгаларны, киләсәк хәбәрләрен, шәригатьтә аңлатты. Шуңа күрә атап үткән китапларның барыһы ла туры юлды күрһәтер өчен индерелгән иде, һәм без мөселманнар уларга ышанырга тиешбез. Шундай һорау тууы бар. Әгәр был китаптар барыһы ла Аллаһ Тәгаләнән икән, ни өчен без тик Коръан буенча яшәргә тиешбез? Был һорау еш бирелә, һәм уга җавап шул. Коръандан алда булган китаплар кешеләр тарафыннан үзгәртелгән, һәм уларга тәрҗемә яһау һәм күсереп язу хезмәтендә сит һүзләр, кеше һүзләре килеп инде. Бының туралы Аллаһ Тәгалә Коръанда шулай ди: "Әллә һез уларның һезгә ышануларын өмет итәһегезме?" Ягъни яһүдләрнең һәм христианнарның һезгә ышануларын өмет итәһегезме? Улар араһында бит Аллаһ Тәгалә һүзләрен аңлагандан һуң белә күрә үзгәртеп язучылар да булды. Ягъни Аллаһ Тәгаләнән бирелгән алдагы китаплар үзгәртелде. Тимәк, әлеге көндә йөргән Таурат китабы һәм Инҗил китабы ул Аллаһ Тәгалә биргәнсә калманы. Улар үзгәртелде. Был китаптарда 100 нисә процент Аллаһ Тәгаләнең һүзләре калганын без белмәйбез. Бәлки яртыһынан күбе лә киткәндер. Шуңа күрә ул китаптар туры юл күрһәтә алмай. Ләкин Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән безгә Коръанды индерде. Коръан ул Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көне алдыннан индерелгән һуңгы китабы. Ул гарәп телендә гарәп пәйгамбәренә саллаллаһу алейһи ва саллям бирелгән булһа ла, бөтә кешеләргә юнәлтелгән. Без һине барлык кешеләргә һөендерүсе һәм искәртүсе, үгетләүсе итеп ибәрдек ди Аллаһ Тәгалә Коръанда. Ләкин кешеләрнең күбеһе белмәй. Шулай итеп, дөньядагы бөтә кешеләр дә Аллаһ Тәгаләнән индерелгән нур Коръанга иярергә тиеш. Быны аңлаган кешеләр милләтенә карамастан ислам динен кабул итә. Һәм шуңа күрә лә мөселманнар ханы немец, француз, инглиз, рус, Кытай, япон һәм башка халыктар араһында арта бара. Димәк, был дәрестә без иман рөкеннәренең өсәвен күрдек. Беренчеһе ул Аллаһ Тәгаләгә ышану, икенчеһе Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренең барлыгына һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләнең китапларына. Калган 3 рөкенне киләһе дәрестә өйрәнәчәкбез иншааллаһ. 4нче дәрес тәмам.